Татарстан китап нәшриятында күңелгә илһам килә дип исемләнгән китап альманах басылып чыкты. Шул уңайдан китап презентациясе узды. Төрле төбәкләрдә яшәүче авторларның үзенчәлеге нәрсәдә? Бу турыда Ләлә Зайнуллина язмасында. Көннән-көн яңа татар басмалары басылып килә. Яңа гына табадан төшкән күңелгә илһам килә басмасы Китап Клаб ресторанында укучы хөкеменә тәкъдим ителде. 4-нче ел инде менә быел шундый альманахлар чыгарабыз. Бу альманахларга гадәттә ел сайын 20-30 кеше керә. Бу авторлар соңрак, менә берничә елдан карыйсың, Язучылар берлегенә дә кирип китәләр. Үзләренең мөстәкыйль китапларында чыгаралар. Менә шуңа күрә менә бүгенге тәкъдир ителә торган альманахлар, олар шушы авторларны халыкка, укучыга күрсәтү. Олар арасында бик яшьләр дә бар. Менә соңгы елларда узган Глаголица, Идел Макшарлагында гран-при алган кызларыбыз да бар. Шул вакытта инде пенсиягә чыгып, лаеклы ялга чыгып, тыныч кына җат итеп ятучы апаларыбыз да бар. Әлеге китап альманахта киң кырлы 26 авторның әсәрләре урын алган. Безнең өчен каләм ияләр өчен зур бәйрәм, чөнки безнең шигырьләребез, әсәрләребез, кемнеңдер повесте, хикәясе шигъри альманахта басылып чыкты. Минем инде беренче тапкыр гына басылмый, монда хәтта басылганы бар иде. Шигъри альманахта һәм аның беләсезме үзенә күрә бер тәме бар. Чөнки анда үзеңнең шәхси шигырьләрең генә, әсәрләрең генә түгел, башка авторларны да укыйсың, алар белән танышасың, чагыштырасың, ниндидер яңа образлар, символлар күрәсең, сөенәсең менә. Бу көннәрдә Казанга кайттым. Кайтуымның бик зур бер матур сәбәбе менә шушы күңелгә илһам килә дип аталган җыентык чыгу. Чөнки монда менә бик күп авторлар кергән һәм шунда ук үземнең повестымда кирде. Басмага авторларның төрле жанрларда иҗат ителгән әсәрләре тупланган. Шушы яңа китапта әсәрләрем кирде. Бу инде Татарстан китап нәшриятында чыккан җыентыкларның икенчесендә булды. Аңа шу үземнең Әткәй Итальяны белән Бәхет юлым дигән китапларны дөнья күргән иде. Сыйнымда тагын бер сөенчебез. Китапта шигырь, хикәя, повесть һәм пьесалар урын алган. Бу альманахка минем күп шигырьләрем кергән һәм төрле темаларга кергән. Шуңа күрә мин әйтеп бетергесез шат. Әлеге очрашу әдәбият, иҗат дөньясының заманча дулкынында йөзү мөмкинлеген бирде. Ләлә Зайнуллина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.